Тылсымлы хәрефләр белән сез таныш булыгыз. Ә, Ө, Ң, Ж, Ү, Х. 6 хәреф. Жиккән атың җилдәй булсын. Акыл ияләре, эштә ярдәмчең булу бик мөһим диләр. Әгәр син җил кебек җитез булсаң, Ярдәмчең дә шундый булырга тиеш. Юкса, уртак тел табып эшли алмассыз. акыллы, эш сөючән кулдашлар сайла. 6 хәреф.